балет артисты, балетмейстер, Узбекистан СССР, һәм СССР-нең халык артисты Галия Баязит кызы Измайлова 1923 елның 12 февралендә, яки башка мәгълүматлар буенча 12 декабрендә Томск шәһәренең татар бистәсендә туа. 1932 елда ире сәяси репрессиягә эләгеп, юк ителгәннән соң әнисе кызын алып Ташкентка китә. Шунда бию конкурсларының берсендә талантлы кыз баланы атаклы биюче Тамара ханым искәреп ала. Һәм Галия яңа гына ачылган балет мәктәбенә чакырыла. 1935-41 елларда Галия Измайлова Үзбәкстан Республикасының беренче балет мәктәбендә укый. Аны тамамлау белән опера һәм балет театры труппасына кабул ителә. Классик балет биюе нигезләрен һәм үзбәк биюенең милли үзенчәлекләрен үзләштергән яшь биюче борынгыдан килгән хореография сәнгатендә яңа иҗади юл эзләргә алына. Һәм Үзбәкстан сәнгате тарихына яңа бию жанры классик шәрык сәхнә биюенә нигез салучы буларак керә. Тумыштан бирелгән сыгылмалыкка ия уникаль биюче аны белгән, аның белән бер сәхнәдә бергә эшләгән кешеләр күңеленә шибәр һәм сөйкемле, тыйнак һәм зыялы шәхес булып кереп кала. Галия Измайлова үзенең яраткан театры Навои исемендәге зур театрга ярты гасырдан артыграк гомерен багышлый. Ул дөнья сәхнәсе балетларындагы иң авыр партияләрне дә, элекке романтик балетлардагы академик партияләрне дә, шәрык халыкларының заманча классик характерлы биюләрен дә бердәй башкарган биюче. Ак Биләк балетындагы Сәмрук кош, Бакча сарай фонтанында Мария, Болерода Кармен, Кашмир риваятендә Нәргиз һәм башка партияләр ул сәхнәдә тудырган 40-тан артык образның беренчесе генә. 1961 елда Галия Измайлова Ташкент театр сәнгате институтын тәмамлый. Баш балетмейстер вазифасында ул дистәләгән талантлы биюшләр әзерләй. Үз иҗади мәктәбен булдыра. 30-дан артык спектакль чыгара. Аккош күле, Лейлә һәм Мәҗнун, Мәхәббәт талисманы, Дон Кихот, Эсмеральда. Иң элек аның күңелендә туган, аннары сәхнәдә яши башлаган спектакльләр. Биюше Галия Измайлова Азия классик биюләре темаларына нигезләнеп куелган хореографик миниатюралар жанрында кабатланмас осталык үрнәкләре күрсәтә. Балерина классик биюгә яңа сулыш ыру өчен хореографның һичшиксез халык биюләренә нигезләнергә һәм шулардан илһам алырга тиешлегенә басым ясый. Ул гастрольләр белән дөньяның 30-дан артык илендә була. Кытай, Франция, Англия, Германия, Япония, Мисыр, Хиндстан, Америка Кушма Штатлары, Канада тамашачыларын үзенең классик Кытай, Гарәп, Хинди, Шиген һәм дөньядагы башка бик күп халык биюләрен виртуозларча башкарып шаккаттыра. Юлдаш Әгъзамовның Сиңа гашыйк, Герман Ливанов һәм Фәхри Мустафаевның Бу бәйрәм кичендә, Али Хамраевның Кайда син Зөлфием, Латиф Фәзиевнең Шәрик риваяты фильмнарында, Тахир Сабировның Мең дә бер кичә әкиятләре буенча куелган трилогиясендә халык яраткан биюләре белән катнашып, Галия Измайлова кино сәнгатендә үзенең жуйылмас изен калдыра. Легендар биюче пуантлар киеп сәхнәгә соңгы тапкыр 50 яшендә чыга. Үлемсез Карменны бии. 1957 елдан Үзбәк опера һәм балет театры балетмейстеры, 1977 елдан 85 елга кадәр баш балетмейстер. 1963-70 елларда Галия Измайлова 2 чакырылышта Үзбәкстан СССР Югары Советы депутаты итеп сайлана. Балет артисты, балетмейстер һәм хореографның милли мәдәният һәм сәнгатьне үстерүдәге казанышлары дәүләт тарафыннан югары бәяләнә. Аңа Үзбәкстан СССРның һәм СССРның халык артисты исемнәре бирелә. Ул СССР дәүләт бүләгенә Үзбәкстан СССРның Хәмзә исемендәге дәүләт бүләгенә лайык була. 2 тапкыр Ленин ордены, почет билгесе, шулай ук Үзбәкстан СССРның мехнат шөһрәте дигән хезмәт даны һәм дуслык орденнары белән бүләкләнә. Галия Измайлова 2010 елның 2 октябрендә
Ташкентта уфат була. Шығытай мемориал зиратында жерлене. Ел сайын туған күнінде Ғалия Измайловының талантына баш үйешілер Татарстан Республикасының Өзбекстандағы вәкиллігі һәм Ташкент шәһәрінің татар иштимағи мәдәни оғарту үзәге жетекшілігінде оның қабіріне шешәкләр салалар.